Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Barşağızda Allah'ın subhanahu wa ta'ala selamı ve rahmeti bulsun. Şulayık Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de ayette: Ya eyyühellezine amenu taqullaha haqqa tuqatihi ve la tamutunna illa ve entum muslimun de. Ey iman keltirgenler de korkuguz Allah'tan de. Тиешле курку булады шушы һәм мусулман булган хәлләрегездә генә вафат булыгыз Имран Аль-Имран сүрәсендә 102 аятында. Я أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. Ey кешеләр ди, куркыгыз Аллаһтан, ул сезне бар итте бер җаннан ди. Һәм чыгарды, һәм ул җаннан бар итте, барды, сыңар бар итте ди, һәм чыгарды шушы ике пардан ди, күп ирләр һәм хатыннар ди. Бу инде атабыз Адам белән Хава турында бара. Һәм чыгарылган ирләр хатыннар ул без кыямәт көненә хәтле. Ваттакуллаха аллази тасаалуна бихи вал архам инналлаха кана алейкум ракиба. Һәм куркыгыз Аллаһтан ди, аның исеме белән сез сорыйсыз ди, рәхимлек сорыйсыз ди. Дөреслекдә Хаклыкта Аллах Субхану Тәала сезне күзәтүчедер ди. Ниса сүрәсендә 1-нче аятында. Я әйюхәлләзина аману тақуллаха ва кулу каулан садидан. Юслих лакум аъмалакум ва ягфир лакум зунубакум ва ман юти'иллаха ва расулаху фақад фаза фаузан азима. Эй иман китергәннәр ди, куркыгыз Аллаһтан ди. Шушы ошракта ди Аллах Субхану һәм сөйләгез ди, куркыгыз Аллаһтан ди һәм сөйләгез ди, дөрес сүз генә сөйләгез ди. Шушы ошракта ди Аллах Субхану Тәала сезнең гамәлләрегезне яхшыртыр ди, гынаһларыгызны ярлыкар ди. Һәм кем Аллаһ белән аның илчесенә буйсынганмаса, шул бик зур уңышка ирешкән булыр ди. Әл-Ахзаб сүрәсендә 71-75 аятларында. Бүгенге хутбабыз шахадат кәлимәсенең әһәмияте һәм аның мәгънәсе турында булачак. Менә без барчабыз да үзебезне мусламаннар дип исәплибез. Бәләкәйдән безне үрәттеләр. Менә син мусламан, туганың мусламан, күршең мусламан. Һәм инде безне ни өчен мусламаннар дип әйттеләр? Чөнки син менә шушы татар, башкорт дип, ягъни ниндидер булса да милләткә бәйләштереп безгә әйттеләр. Әмма инде хаклык, дөреслектә дин ул бернинди дә милләткә дә бәйләнми. Аллаһ Субхану ва Тәала алдында бар мусламан һәм мусламан булмаган кеше. Шулай бит инде. Хәтта гарәпләр дә Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам килгәнчә алар кемнәр булды? Алар мусламаннар булмадылар. Алар сыннарга, путларга табынып, нәрсәкә мушрикләр булдылар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассалам килгәнчә. Аллаһ Субхану ва Тәала Коръән-и Кәримдә әйтә: "Аллазина аману ва лам ялбису иманухум бизулмин, улаика лахумул амну ва хум мухтадун." ди. Иман китергәннәр ди, һәм кемнәр ди үзенең иманнарын ди капламадылар ди, зулм белән ди. Шуларга ди иминлек булыр ди, безопасность ва хум мухтадун, һәм аларга гына ди иминлек булыр ди, һәм алар гына ди дөрес юл белән барышлар ди. Ягъни Аллаһ Субхану Тәала әйтте, кемнәр иман китергәннәр ди һәм кидермәделәр ди, даслабын әйткәнчә үзенең иманын зулмлык инде зулм нәрсәкә була ул? Лукман сүрәсендә Лукман үзенең улына эндәшә: "Я буная ла тушрик билла инна ширка ла зулмун газим" ди. Улым ди, Аллаһка ди тиңдәш кылма ди. Инна ширка ла зулмун газим ди. Менә шушы ди Аллаһка тиңдәш кылу ди иң зурлык зулмлык ди. Менә шуның турында сүз була. Ягъни кем иман китерде һәм соңыннан Аллаһка тиңдәш кылмады, шулар нәрсәкә? Шуларга Аллаһ Субхану Тәала иминлек бирә һәм дөрес юл белән алып бара. Менә шундый мәгънәдә бу Әнғам сүрәсенең 165 аятында әйтелә. Кемнәр алар мөэминнәр? Кемнәр алар менә шушы иман китергәннәр? Иман китерүнең үзенә күрә шартлары бар. Ул менә без теге менә мин иманлы гына дип йөрү түгел, әмма нәрсәкә дингә, иманга керү бар, ачкычы бар. Һәм шушы ачкычы нәрсәкә? Ул безнең шахадат кәлимәсе булып тора. Шахадат кәлимәсе. Шахадат кәлимәсе дигәндә ул ике җөмләдән тора. Беренчесе ла илаха илляллаһ, икенчесе Мухаммад Расулуллаһ. Менә шушы ике шахадат була инде. Ул бер шахадат дип исәпләнә инде. Әмма инде монда инде бернинди дә ничек дип әйтәбез, хилаф, разногласие юк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям
Мәккә белән Мәдинә мусульманнар кулында булгач, уже фатх, победа килгәч бит инде, җиңү килгәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям җибәрә башлады үзенең сахабаларын бүтән якларга, дөнья якларына кешеләрне шушы дин исламга чакыру сәбәпле. Һәм үзенең Муаз дигән Ибн Җабал дигән сахабасына әйтте: "Иннaka ta'ti qawman min ahli al-kitabi, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadata an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Хаклыкта син ta'ti барасың ди ахлул китапларга ди, ягъни Насара белән Яһуди халыкына, һәм булсын ди беренче нәрсәгә син аларны чакырасың ди, нәрсәгә ди? Шахадаткә, мен шушы Аллах шахадаткә чакырасың ди. Беренче булсын чакыруның беренчесе булсын ди шушы шахадата ан ла илаха иллаллах ва анна Мухаммадар Расулуллах. Шушы сүзләргә чакыр син аларны ди. Азак инде намазга үрәтте. Ягъни беренче менә шушы мусульман динендә булган кешеләргә нәрсәгә именно шуны үрәтте ди. Ягъни Аллах шушы шахадаткә үрәтте ди. Шахадатның ничек дип әйтәбез? Кеше аңлатыр алдыннан һәм үзе ничек дип әйтәм, дөрес дип дингә керер өчен нәрсәгә аның мәгънәсен дә аңларга тиеш. Ла илаха иллаллах, без әйтәбез, Аллаһтан башка илаһ гыйбадәткә лаеклы зат юк дип әйтәбез. Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк. Һәм икенче ягы, икенче бүләге ва анна Мухаммадар Расулуллах, һәм Мухаммад аның илчесе, һәм Мухаммад Расул Аллаһ Мухаммад аның илчесе икәнлегенә дип. Менә шушы уже тулы шахадат була. Һәм шушы шахадат ул җәһәннәмнән саклануга сәбәп булып тора. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ма мин ахадин шахида ан ла илаха иллаллах ва анна Мухаммадар Расулуллах сидқан мин qalbihi илля харрамаллаху алан нар." Кем ди кешеләрдән ди берегез ди шахадат әйтсә, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк икәнлегенә һәм Мухаммад аның илчесе икәнлегенә, сидқан, ягъни йөрәгебездә сидык, менә шушы правдивость, дөрес ышану белән булса йөрәгебездә якыныбыз булып ди, Аллаһ субхана ва тааля шуны ди харам кылыр анырга утны ди. Утны дигән сүз ягъни җәһәннәм утын. Бу инде ике безнең Бухари һәм Муслим җыентыкларында килә. Монда нәрсәгә булып тора, менә шушы хутбаның ахырында әйтелер, шушы шахадат ул тел белән генә әйтү түгел, нәрсәгә йөрәгебездә дә ышану, шушы дөрес итеп беренчедән дөрес итеп аңлау һәм ышану булырга тиеш. Һәм өченче тел белән әйтелергә тиеш. Бернинди дә шик булырга тиеш түгел бу мәсьәләдә. Һәм инде менә шушы Ан'ам сүрәсенең аятында безгә мәгълүм була, нәрсәгә Аллаһ субхана ва тааля иминлек бирә бу дөньяда да һәм дөрес юл белән алып бара. Ягъни бу дөньяда да һәм ахиратта да бәхетнең шушы сәбәбе ул шушы шахадат кәлимәсен әйтү. Шушы шахадатның мәгънәсен аңлатканда, менә ла илаха дип әйткәндә без ла илаха, ул без монда инкар итәбез. Ничек дип әйтәм, урысча әйтмәшә, отрицаем була инде. Отрицание бара, нафи. Ла илаха ул аңлатыла гыйбадәткә лаеклы зат юк дигән әйтелә. Менә әгәр дә кем ла илаха гына дип әйтә, ул нәрсәгә ул күфрлек кыла. Бер ягы. Илля Аллах гына дисә, Аллаһтан башка ниндидер гыйбадәткә лаеклы затлар бар дип аңлатыла. Шуңа күрә мусульман кеше нәрсәгә дип әйтә, тулыча ла илаха илля Аллах дип әйтә. Ягъни гыйбадәт Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк дип әйтә, тулы әйтергә тиеш. Ни өчен без бер Аллаһ субхана ва тааля гына, Аллаһ субхана ва тааля шулай әйтәбез, избатлыйбыз ул гына бер дип, чөнки Аллаһ субхана ва тааля без үткән үткән хутбаларда без әйттек. Аның мәгънәсенә керә нәрсәки, Аллаһ субхана ва тааля безне бар итте, безнең белән идара кыла, шулай бит инде. Һәм ул гына гыйбадәткә лаеклы дидек, һәм аның гына хас булган исем һәм сыйфатлары. Менә шуңа күрә генә без бер Аллаһны гына нәрсәкә эшлибез, аның гыйбадәтендә берлибез. Ягъни ул гына бердән бер генә гыйбадәткә лаеклы. Мухаммад Расулуллах турында әйтеп китәбез. Мухаммад безнең беләбез пәйгамбәрбез һәм җибәрелгән илче. Ни өчен Аллаһ субхана ва тааля аны җибәрде? Мәгънәсе шундый: кулларым, бер миңа генә мин сезгә гыйбадәт кылырга куштым, һәм менә шушы Мухаммад сезгә ничек үрәтте, шулай гына гыйбадәт кылыгыз өчен дип. Менә шундый мәгънә белә. Аллаһ менә кеше бәлки кешедән ишетергә мөмкин, без динне яратабыз, Аллаһны яратабыз, Мухаммадны яратабыз, шулай бит инде. Мухаммад шундый
Йөрәк төшерәләр, анда Мухаммад дип язалар, Мухаммад дип йырлар, мөнәҗәтләр, шигырьләр, кеше уйлап чыгара шулай бит инде. Әмма Аллаһ субхана ва тааля Коръәни Кәримдә әйтә: "Кул ин кунтум тухиббуналлаха фаттабигуни юхиббикумуллаху ва яғфир лакум зунубакум валлаху гафурур рахим" ди. Пәйгамбәренә Мухаммадка Аллаһ субхана тааля әйтә: "Әйтте, әгәр дә алар ди, әйтсәләр ди, без Аллаһны яратабыз дип, әйт аларга ди, фаттабигуни, миңа иярегез ди. Ягъни Мухаммадка иярегез ди. Юхиббикумуллах, шушы очракта Аллаһ субхана тааля алар сезне яратыр ди. Ва яғфир лакум зунубакум, һәм сезнең гөнаһларыгызны ярлыкар ди. Валлаху гафурур рахим. Аллаһ ди гафу итүче һәм рәхимле ди. Ягъни әгәр дә сез пәйгамбәрне яратам дип әйтсәгез ди, иярегез анарга ди Аллаһ субхана ва тааля әйтә. Ягъни яратам гына дип әйтү нәсәкәй ул нәсәкәй. Әгәр дә калбыңда мөхәббәт булгач пәйгамбәргә илшегән нәсәкәй ияр аның артыннан. Ияр дигән сүз ничек? Барча Аллаһ субхана тааля кушкан әмерләрне, тыйганнарны тыелуын ничек? Ул әйткән буенча үтә. Менә шулай намазыңны, шулай бит инде, дуаңны биш шулай үтәргә тиешсең ничек? Һәр береңне. Бу инде Ал-Имран сүрәсенең 200-нче аятында. Һәм бу әмер менә шушы илчегә иярегез дигән ул барча кешеләргә әйтелгән. Пәйгамбәргә генә түгел, чөнки пәйгамбәр ул җиткерүче, барча кешеләргә җиткерүче. Кемдер бәлки пәйгамбәрне кабул да итмәс сүзен, шулай бит инде. Бу әбер турында Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Ва ма аля расули илля аль-балагул мубин" ди. Пәйгамбәрдән нәрсәки, расулдан нәрсәки генә ди? Дөрес, ачык җиткерү генә ди, ягъни. Иярсә, кеше иярмәсә нәрсәки, Аллаһ субхана тааля алдында үзе җавап бирә. Илля аль-балаг, җиткерү генә, дөрес, ачык җиткерү генә ди. Бу аятлардан безгә нәрсәкә мәгълүм була? Ягъни нинди генә без гыйбадат кылырга телибез икән, нәрсәкә үзебезнең фикеребезгә, үзебезнең теләгебезгә, ничек безнең ата-бабаларыбыз гыйбадат кылды дип, әти-әни шунарда дип күрде дип без аны калдырырга тиешбез. Именно дөрес итеп шушы пәйгамбәребезнең сөннәтенә кайтып үтәргә тиешбез. Бөтен әмерне без калдырырга тиешбез. Нинди генә безгә якын кеше әйтмәсен. Нинди генә зур кебек, галим кебек кеше безгә әйтмәсен, нәрсәкә без аны тикшерергә тиешбез беренчедән. Бу дөрес сүзме? Пәйгамбәребез шулай дип әйтеп калдырдымы дип шулай ничек дип әйтәм, переживать дип татарча кыйынсыну түгел инде. Ничектер ответственно к этому относиться тиешбез инде. Үз теләгәнебез буенча үтәргә тиеш түгелбез һәр вакыт. Шулай Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Ва ин лам ястаҗибука лак фa'lam иннама яттабиуна ахваахум" ди. Һәм әгәр дә ди алар ди сиңа ди җавап бирмәсәләр ди пәйгамбәргә, алар бит пәйгамбәр чакырды аларны, шулай бит инде. Фa'lam бил ди иннама алар ди үзләренең ди шушы шахаватларына гына ирешүләр, ягъни хавага гына нисек дип әйтә. Шушы иярделәр үзләренең хаваларына, үзләренең нәфсләренә генә ди, ягъни. Менә кем әгәр дә анага әйтәсең, пәйгамбәребез саллаллаһу шулай итәргә кушты, шулай эшләргә кушты. Юк, туган гафу ит, мин менә шулай итәм дисә, нәрсәкә ул кеше нәрсәкә менә шушы аятка туры килә. Ул үзенең хавасына, үзенең нәфсенә, үзенең шахаватына ирешкән кешегә дучар була. Шулай Аллаһ субхана ва тааля әйтә, бу шушы: وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِنَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. Кем ди ин адашучы ди? Аллаһ субхана ва тааля әйтә. Кем ди шушы ди, кем ярады нәрсәкә үзенең шушы хавасына нитеп ди, хавасы белән ярады, шушы шахаватына ярады, дөрес юлсыз ди. Һәм хакыйкъта ди Аллаһ субхана тааля ди ла яхди каума залимун. Аллаһ субхана тааля ди дөрес юл белән алып бармый ди. Шушы zulm кылган кавымнарны алып бармый ди. Ягъни кем менә шушы сайлады үзенә, шушы үзенең фикерен, үзенең шахаватын, үзенең шушы уйлавын. Шулай Аллаһ субхана тааля уже ул кешене калдыра. Аллаһ субхана калдыра, уже адашуда калдыра. Һәм Аллаһ субхана адашудан калдырудан инде зур адашу бармы? Бәлки юктыр. Һич шиксез юк.
Һәм менә шушы шаһадатның шаһадат әйтүнең 3 шарты бар инде. Менә шарт ул алдан үтелә торган бер. Аның рукуннары да бар. Рукуннары турында бәлки киләчәк хутбаларыбызда әйтербез. 3 шарты бар. Беренчедән кеше аңларга тиеш, гыйлеме булырга тиеш. Шуны шаһадатның мәгънәсен әле әйтеп калдырдык бит кыскача гына. Икенчесе, аның йөрәгендә якын булырга тиеш, убежденность дип әйтәбез инде. Уже шундый шиксез аны ышану булырга тиеш. Өченчесе тел белән әйтергә тиеш. Кем әгәр дә ышанып йөри йөрәк белән генә, ул безнең динебездә нәрсәкәй тыела. Именно тел белән дә әйтергә тиеш. Мусульман булган кеше ул һәр вакыт ул шаһадатны әйтә, без инде намазда да аны әйтәбез. Ат-тахият укыганда әйтәбез шулай бит инде. 2 рәкъат соң әйтәбез, азанда да әйтәбез, һәм дуаларыбызда да әйтәбез. Һәм әйткәндә шушы без аның мәгънәсен төшенеп әйтергә тиешбез. Мәгънәсен төшенеп әйтергә тиешбез. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ни өчен без аны тел белән әйтергә тиешбез? Чөнки безгә бу үрнәк менә шушы әйтергә оныттым. Менә үрнәк безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сирасы, аның тормышы шулай бит инде. Аның булды агасы Абу Талиб. Һәм ул нәрсәкәй ул шаһадатны әйтмәде. Шулай мушрик хәлендә вафат булып калды. Шулай бит инде. Пәйгамбәрбез аны өндәде әйтергә, үлдерә алды. Әмма инде ул үзенең халыкы нәрсәкәй ниендә мушриклегендә калды. Шушы ва анна Мухаммад Расулуллаһ, Мухаммадка ничек дип әйтәм инде, шаһадатның икенче ни бүлегендә белергә кирәк нәрсәкәне. Беренчедән без һичшиксез ышанабыз Мухаммад әйткән сүзләргә. Ягъни Мухаммад әйткән сүз ул Кур'ан-ы Кәрим. Һәм аның хадисләренә ышанырга тиешбез. Бер шиксез. Икенчедән барча гыйбадәтләребезне шулай ук шикләнмичә ул күрсәткән генә буенча үтәргә тиешбез. Галимнәр әйтеп калдырдылар шундый сүз. Аллаһ субханаһу ва тааля бердән-бер гыйбадәткә лаеклы. Һәм Мухаммад бердән-бер иярүгә лаеклы дип. Менә шундый сүзне Шейх Альбани әйтеп калдырды. Бу шундый кыска сүз, әмма бик зур бөек мәгънә белән. Ягъни бүтән безгә иярү эше беркемдә юк. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Утигуллаһа ва утигур расул". Аллаһка буйсынагыз ди, һәм аның илчесенә буйсынагыз ди. Шуңа күрә барчабызда үзебез менә нинди генә гыйбадәтне үтәмәсәк, дугабыз булсынмы, карарга тиешбез. Пәйгамбәрбез шулай эшләдеме, әмма эшләмәдеме? وقولوا قولا هذا واستغفر الله لكم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا